гомумән алганда, һәрбер кеше инде бу форумга үз максатларын кайгыртып килә. Кайсыдыр илләр ниндидер эшкә өйрәнеп китер өчен килә, кайсыдыр илләр якын тирәдәге күршеләре белән элемтәе булдырырга килә. Минем өчен беренче чиратта Европа татар яшьләре форумы ул шундый бер символ. Чит илләрне алсак, еш кына сер түгел, төрле илләрдә, төрле шәһәрләрдә бер генә түгел, 2-3 татар оешмасы, һәм алар күп очракта бер-берсе белән дус булмаска да мөмкин. Инде менә монда карыйбыз, бар Финляндия татарлары күптән шушы Европа илендә яшәп килүче мәхәллә белән. Димәк, бар Совет чорында күчеп килүче менә бу күбесенчә Балтик буе илләре, Литва татарлары бар, күп йөзләгән еллар монда инде яшәгән, үзләренең бай тарихы булган. Һәм телләре дә аерыла. Каядыр алар рус телле инде күптән телләрен югалткан. Поляк татарлары, Польша татарлары, Румыния татарлары бар. Бар инде татарча гына сөйли торган. Бар, мәсәлән, Румыния татарлары, алар төрекчәгә тартымаларның татар теле шулай бит. Ләкин ничек кенә булмасын, татар яшьләре бөтен дөньяга үрнәк булып тора үзенең бердәмлеге белән. Димәк, алар шушында җыелалар, киңәшәләр, үзләренең эшләрен күрсәтәләр, башкаларга үзләренең тәҗрибәләрен тараталар. Мин уйлыйм, безгә Татарстаннан килгән, яисә Россия төбәкләреннән җыелган делегатларга да бу бик файдалы. Чөнки еш кына читтә яшәгән татарларның үзаңы күпкә югары дәрәҗәдә. Аларга руслашу янамый. Алар башка сәяси вазгыятьтә яшиләр. Мин уйлыйм, безгә дә монда килеп, өйрәнеп, күреп китергә файдалы дип. Без үзебез дә күп кенә проектлар эшлибез Казанда, Татарстанда. Мин уйлыйм, аларга да шушы Татарстан проектларында катнашу һәм безнең ничек татар проектларын эшлибез, аны белү дә бик файдалы. Мин уйлыйм, без бу максатларга ирештекме, юкмы, инде ел дәвамында беләчәкбез, чөнки мин хәтерлим, беренче татар яшьләре форумына җыелганда, гомумән аның тарихын белергә кирәк. Ни өчен беренче татар яшьләре форум узды? Чөнки ниһаять Европада татар яшьләре берлеге оешты. Һәм инде аның төп чарасы булып, менә шушы форум уздырыла. Беренче форумда без җыелганда сөйләшкән идек, яңа чаралар уздырырга. Инде менә бар кайбер илләр анда бөтенләй татар чаралары уздырылмыймы? Анда уздыра башларга, яшьләрне җыя башларга. Мин уйлыйм, беренче форумнан соң нәтиҗәсе булды. Без хәзер карыйбыз. Беренче тапкыр Литва татар яшьләре зур күләмдә лагерьга җыелдылар име. Үзләренең шундый җәйләвен үткәрделәр, остаханәләр оештырдылар. Беренче тапкыр Великобританиядә, мәсәлән, Сабантуй узды. Тел өйрәнү курслары ачылды. Һәм башкалар. Аларны менә санап китсәң күп. Димәк, мәсәлән, Эстониянең үзендә алар белделәр шушы форумны оештырасын, һәм инде шу форумга әзерлек итеп, ел дәвамында төрле проектлар ясадылар. Мәсәлән, татар киносы көннәрен оештырдылар, ярминкә оештырдылар, Сабантуй, башкалар. Аның нәтиҗәсе булды. Димәк, инде икенче форумның нәтиҗәсен мин уйлыйм, шушы ел дәвамында күрәбез. Мин уйлыйм, Европа татар яшьләр форумы ул күбрәк дискуссия рәвешендә узырга тиеш. Һәм инде чит илдә анда иҗтимагый технологиялар әзрәк башкачарак. Мәдәниятка килгәндә дә, телгә, дингә килгәндә дә алар үзгә. Мин уйлыйм, шушы Европа татар яшьләре форумы ул шушы иҗтимагый технологияларны файдаланырга тиеш. Шушы иҗтимагый технологияларны татар чаралары үткәргәндә файдаланырга тиеш. Инде ул булачак файдалы безгә дә, Татарстанда яшәүче татар яшьләренә дә, иҗтимагый эш белән шөгыльләнгән кешеләргә дә. Димәк, инде мондагы лидерларга да ул файдалы булачак. Шәхсән миңа бик чыгышлар ошады. Алар конкрет иде, эшлекле иде. Һәм миңа ошады шушы форумда яңа проектлар тәкъдим итү. Без махсус чакырдык шушы форумга дизайнерларны, милли эш белән шөгыльләнүче дизайнерларны.
Ул менә Гүзәл Гарипова, Мардан Шынар студиясы. Димәк, алар тәкъдим иттеләр үзләренең милли проектларын дизайн өлкәсендә. Без уйлыйбыз шушылай итеп менә Европа татар яшьләре белән берлектә ниндидер бер уртак проект эшләрбез дип алга таба. Һәм инде яңгырады шундый фикер, безгә шушындый заманча, креатив яшьләр проектына ярдәм итә торган фонд кирәк. Мин уйлыйм, менә шушы монда куелган максатларга без ирешергә тырышачакбыз. Һәм инде безгә саклап калырга кирәк шушындый форматны. Конкрет проектлар тәкъдим итү форматын, шундый конкрет тәкъдимнәр кертү форматын.